Көзге чакырылышта 100дән артык егетебез табиблар комиссиясы узачак. Нигездә егетләрнең күпчелеге кара җир гаскәрләренә озатылачак. Наши ребята будут призываться октябрь-декабрь месяц. Основной состав у нас подшефная часть Нижегородская область, поселок Мулино или Юно. Водители, естественно, которые имеют категорию С, будут идти по назначению. То же самое, кто закончил медицинские учреждения, тоже идет по своей специальности. Башка еллардан аермалы буларак егетләрнең хәзер танкист буласылары килә. Элек егетләребезнең моряк яисә десантчы булу теләкләре зур иде. Булачак солдатларның һәммәсенә коронавируска каршы прививка ясала. Егетләрне озату Мөслим йөрәге скверында төнге сәгать 2дә булачак. Беренче озату ноябрь башларында дип көтелә. Әлбәттә мин армиягә барасы килә. Но аңа теге бар өчен ниндидер бары үзеңә көч йөргә кирәк, ниндидер решениеләрен булырга тиеш. Ул миндә пока что юк. Но минем бер елга кайда да булса бары китеп, минем шундый теләк бар, бер елга кайда да китеп югалырга гел. И мин шушы возможность армияны караганым как раз. Мин баланы авылына, миңа 20 яшь, һәм армия аша бөтен егеттә үтәргә тиеш дип уйлыйм. Кайсы хезмәткәрләрдә служить итәргә телим, ансын белмим, кайсына җибәрә шунда инде. Бүгенге көндә 63 егетебез илнең төрле почмакларында үзләренең хәрби хезмәтләрен үтә. Шефлык иткән хәрби часть белән дә район җитәкчелеге даими элемтәдә тора. Бүген Муллинадагы хәрби частьтә 2 егетебез хезмәт итә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.